Сәлем, бүген без Мин авылда калган проекты белән Балтачка кайттык. Һәм инде бүгенге безнең төп геройларыбыз Эльвина белән Айнур. Сез үзегез Балтачныкы, шулай бит? Әйе. Авылыннан түгел, Балтачның үзеннән. Балтачның үзеннән. Менә сез очрашып йөргән, сез аннан соң өйләнешкән, сез һәм инде сезнең каршыгызда шундый теге сайлау мөмкинлеге булган. Казанга китәргәме яисә Балтачта калыргамы дигән. Ни өчен Балтачта калырга булдыгыз? Без инде өйләнештек тә, утырып уйладык. Казанга китәбез, Балтачта калабыз дип. Шулап чыгардык. Казанда күпме акча эшләп була, Балтачта күпме акча эшләп була дип инде. Решили Балтачта калырга. Нәрсәгә? Это, во-первых, безнең монда готовый бизнес бар, ягъни белән инде. Тем более без өйләнешкәч, әле безнең завод ачылып кына килә иде. И безнең поддержка да кирәк иде аларга. Шуңа калырга булдык инде. Булышырга, и бит хәзер үт кызык бергә семья белән эшләсәң, тулы гаилә белән кызыграк та, эш алга да бара. Поддержка да күбрәк. Айнур, ни диярсез? Әйе. Дуслар, без хәзер май ясау цехында, һәм инде без әзер майны упаковкаларга ясап, упаковать итеп, әзер продукция чыгарабыз. Шуңа күрә әйтәбез, бу бик кызыклы процесс. Әйдәгез минем белән. Монда инде безнең төп героебыз Эльвина үз эшен эшли башлаган. Хәзер мин аңа ярдәм итәм. Эльвина, сез үзегез май ашыйсызмы соң? Яшибез. Теге майымламадыгызмы, гел май гына ашап? Юк. Теге туйдырмыймы диюем инде. Юк инде, аны бит инде консервн ашамыйсың, гөбәдәгә тотасың, бәлешләргә, пирожкиларга тотам бик каты. Сез бит инде күпчелек теге майны сату белән шөгыльләнәсез, Айнур белән. Монда цех эчендә еш буласыңмы? Тырышабыз, консервн булырга монда проверка үтәргә. Димәк, бу сезнең төп эшегез. Әйе. Әйе. Сыерлар тотасыгыз килмиме? Юк. Сарык, кәҗә? Юк. Не готова. Менә Казанда ничә сум, монда ничә сум икән санадык. Сез безнең белән дә уртаклашыгыз әле. Казанда яшәргә ничә сум акча кирәк? Дөрес әйткәндә, Казанга урамга чыккан саен үзем акча кыстырып чыгара кирәк инде. Авылда? Авылда бакчаңа чыгасың, бакчанда бөтен бер үзеңдә. Турысам шулай дигән шикелле инде. Димәк, сез менә шәһәргә китмәгәнгә бер дә үкенмисез. Юк. Һәм алга таба китәргә дә уйламыйсызмы? Ял тирә барабыз инде. Кая ял итәсез? Төрле вакыт берчә булды. Ривьера, сукойнабыз инде. Котларга. То есть әйтәсебез килә, то что Казан ял итәргә безнең юл шикелле. Казан ял итәргә барабыз. Эшәргә түгел. Казан кешесе бит киресенчә менә авылга кайта ял итәргә. Сез ял итәргә анда барасыз. Димәк, сез монда гел эшләп кенә торасыз. Безнең ничек булды? Без мин элек эшләгәндә, элек әле сөт җыйдым. Ана Илнур җыя инде сөтне. Безнең ни? Мин эш вапчытыгыз, сөт җыясың, кайтасың, машина карыйсың, сөт принимать итәсең, сөт җибәрәсең. Әле бу завод ачылганча әле шуның өчен эштыгыз и монда калсам мин берничә тә ята алмыйм, постоянно эшкә чакыралар. Шуның өчен хатым белән китәйек Казанга. Бер көн спокойно алып кайтайык. Димәк, сез хәзер дә эштән качып Казанга барасыз. Менә әтиләрне әйтмәгез. Дуслар, без Айнур белән Эльвинага кунакка килдек. Менә шу йортта алар торалар. Әйдәгез әле аларның өе буенча экскурсиягә да килеп чыгып, нәрсәләр бар икән анда? Балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара дим, балар су китә диләр, мин гомерем үтә дим, балар көз җитә диләр, мин чәчләрем агара. Сез бит инде үзегез гомер буе авылда торгансыз, әйме менә монда яшьтәшләрегез, дусларыгыз калдымы, яисә инде алар шәһәрләргә китеп беттеләрме? Күп дуслар Балтачта калды, бер-икесе Казанда әле тоже кайтырга җыйналар монда Балтачка. Димәк, авылыгызда яшьләргә кытлык юк инде. Юк. Күп дусларым да шундый. Хайраным да инде. Әйе. Яшавым барабар, Балтачта яшәргә яртар. Бары үзенең ишен эшләргә Казанга барар да кире кайтар инде. Моннан да бренди нормальный теге зурак предприятие булса бара, алардан башка киләр инде. Акча дип барар өчен Казанга барып. Совсем яшьләр инде теге. Имберенче алары. В основном свобода дип китәр инде Казанга. Димәк, авылда яшьләр калсын өчен авылларда ниндидер эш урыннары җитми.
Сезнең фикер буенча, әйме? Фикер буенча шулай. Аха. Балалар бакчасы мәктәпләрегез бармы сезнең монда? Бар. Бар. Мәктәпләрдә күп садикларда бар. Авылда яшьләр өчен нинди күңел ачу үзәкләре бар? Нәрсә эшлисез монда кичләрен? Күңел ачу үзәгенә буенча монда аса әз инде шул парклар бар да инде. Яшьләр басымында шунда паркта ягар булды. Ну, җәйкән дискотека куя башлар. Авыллар буенча полностью йөрәр. Кушалар. Менә анда тагын чубы калды, тузаннары. Әй, әнә шуннан әйбәтләбрәк. Аха. Монда сез нәрсә ташыйсыз? Монда май. Май ташылар бу чиста булырга тиеш, әйбәтләп, моны юып та алырга кирәк әле. Әйбәтләп. Без менә моны бит инде сибергән идек. Чип-чиста иттереп, һәм монда поддоннарны куялар да, һәм шуның өстенә май ташыйбыз. Давайте. Дөресен әйткәндә мин уже ардым, конечно, эштә. Бу холодильник, монда май саклана. Сатырга дигән. Һәм менә бу әйбергә төяләр дә, һәм сатырга китәләр. Шунда пока таряган әйтте. Бу авыр ич. Бу авыр ич. Монда менә сөттән аерылып, монда сливкасы төшә инде, каймагы дип әйтәләр инде бездә. Һәм шуннан соң май ясала менә шушы әйберләр буенча, һәм тегендә май төшәчәк, без ул майны бүген үзебез төшерәчәкбез, шуңа күрә карамый калмабыз. Алга таба бик кызыклы булачак. Без холодильниклар янында, монда сөт җыела, шулай бит әйдә сөйләп кит әле үзең, мин монда бер нәрсә дә аңламыйм чөнки. Без инде монда безгә сүтләр килә, үзебез алабыз, һәм бу таныкларга 10 тонна танык, бу 8 тонна, монда 4 тонна бар тагын танык. Тутырабыз да и дальше якка кирпитә май чыгарга. Бу сөтләрне каян җыясыз сез? Хуҗалык сөте. Авыл сөте. Авыл сөте инде. Монда сөт бар диләр, мин сөт карарга менәм как раз. О, монда сөт бар. Монда батсаң чыгып була микән? Безгә 1 литр сөт тутырып җибәрсез әле казанга. Яшьләр менә кич белән нәрсә эшлиләр? Кая баралар? Кыш көннәрендә мәсәлән, бу бит инде бары бер яшьләр булгачтан өйдә утырасылар килмидер. Просто шагар бүләтер. Йөриләр. Клуб бармы сезнең монда? Бар, только эшләмиyor. Элек әле мин укыганда әле бар иде әле ул вакытта. Мин үземә дискотека куеп йөри башлаган идем. Директорлар белән сөйләшеп башта мәктәптә куйдым, аңа соң спорт комплексына сөйләшеп, спорт комплексына куя башладым. Ул вакытта ничектер аңа соң хыял үзенә бөтен бер алып китеп барды. Дискотека куеп. Ул елны бар әле мин куып но хәзер уже бары әзрәк инде. Дуслар, безнең май әзер. Менә ул май менә моннан чыга. Аны менә шулай упаковкаларга салалар. Әнә тигендә үлчиләр, кашык белән тигезлиләр. Һәм инде теге товарный вид булсын өчен һәм менә монда капкачлар белән ябып, менә мондый коробкаларга тутырып, холодильникка чыгарып куялар. Аннан соң аны машиналарга төйләр һәм инде кибетләргә заказ буенча итеп саталар. Эш өсте, урак өсте, ләкин менә мин карап барам, әйме алар майны 420 граммга кадәр җиткереп, тигезләп, түгел итеп тутыралар. Мин монда басып кына торам, бу эшчеләр арасына керергә миңа куркыныч. Чөнки монда чыннан да урак өсте бара. Бик тиз генә менә бу майларны инде савытларга урнаштырып, коробкаларга тутырга кирәк. Һәм мин карап барам, менә монда 420 грамм иттереп ясыйлар, тигезләп, 1 граммда артыгын да салмыйлар һәм ким дә салмыйлар. Барысы да четко эшләнелә. Шуңа күрә мин монда бүген ревизор булып, менә шулай тикшереп кенә торам. Но минем тикшерүләрем кемгә кирәк, анысын мин белмим. Миңа вообще куркыныч. Бик нык теге ответственный эш эшләгән кебек дөресенә кәндә. Бу реально вообще бик тәмле. Мин монда ясалып калган иде. Юк, миңа директорлар гомумән рөхсәт иттеләр эшләп карарга. Мин эшләп карадым. Минем кулдан килми. Бу шуннан да бик авыр эш сезгә. Һәм алга таба балаларыгыз туып үскәчтән аларның да авылда калуын теләр идегезме? Конечно. Янда булачаклар, безнең янда булачаклар, безгә булышачаклар, Алла бирсә. Юк, әти-әни, минем да башка илгә китәсем килә, шәһәргә китәсем килә дип әйтсәләр. Дөрес әйткәндә, барыбер ул
Түскештен әтиян арасында еле алмышын. Bizde istirahat yüzden sizler olarak. Mesela şu an açayım. Демәк, сез каршы булмыйчаксыз, ләкин авылда калсалар, сез моның өчен сөйнәчәксез генә. Bayrağı.